Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәйдә чәчүлекләр торышын тикшерделәр. Быел да яхшы уңыш алырга нигез бар. Сәләтле укучылар район башлыгы грантын алды. Зәйинформ коллективында яңа җитәкче. Район башлыгы җитәкчелегендә зәй хуҗалыкларында чәчүлекләрне кабул итү башланды. Махсус комиссия 33 ноктада булып, тишелеп чыккан культуралар торышын бәяләде. Тикшерүгә нәтиҗә ясап, агрофирмалар арасында урыннар билгеләнде. Чәчүлекләрнең торышы буенча билгеләнгән кыр батыры һәм бәйге җиңүчеләре зәй сабантуенда бүләкләнәчәк. Авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре чыбыклы җитештерү комплексы басуында көзге бодай куелыгын тикшерә. Быел да уңыш яхшы булырга охшаган. Район башлыгы җитәкчелегендәге комиссия чәчүлекләрне кабул итү барышында шундый нәтиҗәгә килделәр. Район территориясендә 64 меңнән артык гектар мәйданда чәчүлек җирләр исәпләнә. Бүген иртәдән бирле елдагыча сабантуй алдыннан инде нәтиҗә ясыйбыз. Мин инде һәр елны әйтәм, язгы кырышлары алдына чыгып киткәнче хезмәтегезгә карап хөрмәте булыр дип, ел сайын була торган кызыксындыру чараларын быел да сакладык. Механизаторга гаепле түгел, теге салкынның кире кайтуына да. Агрокөч акционерлык җәмгыяте район авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчелеге белгечләр агрофирмаларның чәчүлекләр торышын карап, аларның сыйфатын бәяләргә тырышты. Шытымнарның куелыгын 1 квадрат метрга ничә үсенте туры килүен карыйлар, шулардан чыгып ел уңышына фараз коралар. Май башында булган салкыннар аркасында кайбер үсентеләргә зыян килсә дә, чәчүлекләр торышы яхшы дип билгеләп үтте район башлыгы. Барлык технологик таләпләрне төгәл үтәгәндә, яхшы уңышка өметләнергә җирлек бар. Иң мөһиме булганны саклап, урып җыю эшләренә кадәр алып барып җиткерергә кирәк. Чәчүлекләрнең торышы буенча билгеләнгән кыр батыры һәм бәйге җиңүчеләре зәй сабантуенда бүләкләнәчәк. Нәтиҗәләр буенча зәй шикәре 1нче урынны алды, 2нче урында Восток, 3нчедә зәй агрофирмасы калды. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, зәй хәбәрләре. Матур гадәт буенча быел да уку елы дәвамында югары күрсәткечләргә ирешкән укучыларны фән олимпиадаларында җиңү яулаган егет-кызларны тәбрикләделәр. Район башлыгы грантын бу юлы 51 укучы, аларга белем биргән 45 укытучы алды. Бүләкләү чарасыннан безнең репортаж. Уку елы тәмамланганда районның 51 укучысы зәй районы башлыгы гранты белән бүләкләнде. Сертификатларны бөтен Россия һәм республика фән олимпиадаларында, конкурсларда җиңүчеләр аларны әзерләгән 46 укытучы ала. Әлеге грантка ия укучылар үзләре белем алган мәктәпкә, районга дан алып килүче йолдызчыклар. Сәләтле укучы, сәләтле укытучы дип исемләнгән район башлыгы гранты инде 10 елдан артык зәйнең алдынгы укучыларын һәм мөгаллимнәрен барлый. Мы сегодня здесь вместе с вами по традиции чествовать будем самых наших талантливых детей. Дорогие наши дети, дорогие наши учителя, уважаемые родители, я от себя лично, от всех заинцев поздравляю вас. 2010 елдан башлап районда Ренат Фәрдиев исемендәге махсус премия гамәлгә куелды. Быел аңа зәйнең 2 укучысы лаек. Укуда югары уңышларга ирешкән Кадыр мәктәп укучысы Карина Гыйльфанова белән 4нче мәктәптән Артем Тимофеев 30 мең сумлык сертификат алды. В текущем году сертификат на получение премии вручается Гильфановой Карине, ученице 9 класса Кадыровской школы. Тимофееву Артему, ученику 6 класса школы номер 4. Район башлыгы сәләтле балалар тәрбияләгән әти-әниләргә рәхмәт хатлары һәм чәчәк бәйләмнәре бүләк итте. Вокал-хореографик ансамбль чыгышы чараны тагында ямьләндерде. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, зәй хәбәрләре. Зәйинформ коллективына яңа җитәкче билгеләнде. Тәкъдим итү чарасы хакимият бинасында узды. Тулырак киләсе сюжетта. Зәйинформ коллективына яңа җитәкче билгеләнде. Ул Александр Исаков. Тәкъдим итү чарасы хакимият бинасында район башлыгы һәм Татмедиа акционерлык җәмгыятының башкарма комитет директоры Нияз Гареев катнашында узды. Моңа кадәр филиал җитәкчесе булып эшләгән Гөлнара Фияфановага тырыш хезмәте өчен район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Яңа җитәкче Александр Кузьмич туган якны өйрәнү музее директоры вазифасын башкарды.
Зейнең музыка мәктәбен быел 58 укучы тәмамлады. Ораларында мәктәп укучылары гына түгел, өлкәннәр дә бар. Чыгарылыш кичәсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Сертификаты вручаются Белевской Гузель. Зейнең музыка мәктәбендә хәзер мәктәп укучыларына гына түгел, өлкән яшьтәгеләргә дә өстәмә белем алу мөмкинлеге бар. Узган атнада аларның чыгарылыш кичәсе узды. Тантаналы рәвештә музыкаль белем алучыларга сертификатлар тапшырылды. Идея открытия отделения для взрослых возникла давно. К нам обращались и родители учеников, которые у нас занимаются в школе, и те, кто уже давно закончили музыкальную школу и сейчас уже в осознанном возрасте решили возобновить, вспомнить навыки. Укучылар бер ел дәвамында гитара, фортепиано, синтезатор, труба, саксофон кебек үзләре теләгән музыка уен коралларында уйнарга өйрәнделәр. Юлия Старикова кичкенәдән музыка белән мавыга. Ничә яшьтә булуына карамастан музыкаль белемен арттырырга булган. С детства мечта была играть на духовых инструментах, потом выступала с военным оркестром очень много времени. И вот хотелось или на трубе, или на саксофоне, или на тромбоне. Чыгарылыш кичәсе матур чыгышлар белән дәвам итте. Мәктәпне тәмамлаучылар белем биргән мөгаллимнәре белән бер сәхнәдә тәүге көйләрен уйнадылар. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. 29 майда Зейнең Тавлин урамында юл һәлакәте булды. Бу хакта район ЮХИДИ бүлегеннән хәбәр иттеләр. Тулырак киләсе видеоязмада. Зейнең Тавлин урамында Беларусь тракторы йөртүчесе куркынычсыз тизлекне һәм кирәкле интервалны сакламыйча, шундый ук маркалы икенче тракторга килеп бәрелгән. Һәлакәттә зыян күрүчеләр юк дип бәяләнә. Җомга чыгарылышы шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.